Ышанам. Теләкләр шыңа ашар, эзләгән юлын табар, агар елга сыман тормыш, ләкин Бу тавыш. Ишетәсенме? Нәкъ менә бу тавыш. Ул йөрәктән эзли чыгыш, ә син тырыш, аңа булыш, ул чын теләк. Аңа иҗат кирәк. Табанга җисем, тизрәк тасма булсын, рәсем, чәчәк, анысы мөһим түгел. Мөһим булган бар дөньяда шундый урыннар анда килсә дә давыллар, күкне басса да болытлар, яуса яңгырлар, я киресенчә яумасалар, яхшылык бетмәс. Безнең биләр һәм бу таулар калыр изге булып. Инде ничә буын чәченә бу таунын аса яулыгын теләген агачка тапшырып. Без дә бераз ашыгып киттек бу җәйне. Кайтып кавышып өйрәндек бәхетне. Инде артта калды сагыш, әмма бу тавыш. Син генә ишеткән бу тавыш йөрәктән эзли чыгыш. Ул чын теләк. Син аланы һәм бәйлә тизрәк.